Менә шушы көн минем Туфан Миңнуллин белән танышуым иде. Рөстәм Галиев Туфан Миңнуллинның тормыш юлы һәм иҗаты турында сөйли. Ул язучы, җәмәгать эшлеклесе, депутат буларак та милләт язмышына зур өлеш керткән шәхес. Андыйлар турында татар халкының якты йолдызы диләр. 2025 ел танылган драматургның юбилей елы. Үзе исән булса, аңа 90 яшь тулган булыр иде. Туфан Миңнуллинның бик нык халык җанлы кеше икәнлегенә, татар милләтенең бер баласы. Ул дөрестән дә чын бала. Менә шушы миллиард татарда, бәлки анда миллиард татар içinde әллә кемнәр бардыр. Ну, бу бала чын татар баласы. Бу теле белән дә, үзенең язмышы белән дә, ялгышы белән дә, аның бөтен дөньясы бу милләткә табынуга, бу милләткә хезмәт итүгә куелган. Аның драматургиясе бүгенгесе көндә бик зур кылачлы бит инде. 71 елдан алып бүгенгесе көнгә хәтле көнне шушы театрларында тотып килсен Туфан Миңнуллин. Бу әлбәттә бик зур күрсәткеч. Нәрсәдә аның зурлыгы? Туфан Миңнуллинның халык менә аның һәрбер язылган пьесасында һәр вакытта да тамашачы. Лекция Татар дәүләт драма театры бинасында очраклы гына узмый. Әлеге бина Туфан Миңнуллин исемен йөртә. Артистлар аның 16 пьесасы буенча спектакль куйганнар. Һәммәсе тамашачыларда зур кызыксыну яткан. Очрашу миллиард татар проекты кысаларында үткәрелә. Проекту мы более года в Казани проводили лекции на разных площадках. Проект кысаларында без төрле лекцияләр үткәрәбез. Башта музейларда, театрларда, китапханәләрдә оештырдык. Хәзер Татарстанның шәһәр районнары буенча йөрибез. Шунысы куандыра. Бүген миллиард татарның лекциясе беренче тапкыр татар телендә үткәрелә. Моның өчен театр коллективына зур рәхмәтебезне белдерәбез, ди Илгизәр Вахитов. Лектория форматы ул турыдан-туры аралашу мөмкинлеге. Тыңлаучылар спикер белән сөйләшә, кызыксындырган сорауларын бирә. Әлеге очрашу күпләргә хуш килә. Ул безгә бик нык ошады, чөнки безнең татар шәхесләрендә, безнең республикада танылган кешеләр бик күп, и андый әсәрләрне, андый чыгышларын күбрәк оештырырга кирәк. Чөнки халыкның иҗатка омтылышы күп. Аларның тормышындагы безне үрнәк аларак әдәбиятта ирешкән уңышлар, сәнгать серләрен белергә кирәк. Мен бу проектта бик уңышлы һәм киләчәктә ул проектның якты дәвамы бар дип уйлыйм. Бик кызыклы булды, бик күңелгә рәхәт булды. Туфан абый үзе шушы сәхнәдә утырып сөйләгән кебек булды. Хәзер Татар дәүләт драма театры зур чарага әзерләнә. 13 октябрьдә Туфан Миңнуллинның туына 90 ел тулуга багышланган Заман кыңгыравы бөтен Россия милли драматургия театр фестиваль бәйгесе узачак. Анда 16 коллектив килү көтелә. Артистлар танылган язучының әсәрләре буенча 5 телдә спектакль куячаклар. Бәйрәмгә Туфан Миңнуллинның кызы Әлфия ханым да чакырылды. Альбина Валиева, Александр Лихачев, НТР яңалыклары.